Ну шундай бәхет җылмайды. Безнең завклуб мен әйтәйин дә менә ди шигырьгә концерт куярга кирәк, концерт номеры кирәк ди. Әйдә әле бик яратам шигырь сөйлисем килә дип әйтәсең инде ди. Сөйләп кара әле ди. Ярый әйтәм, мин риза. Менә ди шушы игенчеләргә багышланган икмәк турында шигырь бар иде. Ул инде шаян шигырь түгел, бик катлаулы ди. Мин инде үземә шул хәтле ышандым, мин әйтәм, хәзер мин бер атнада тотам да йотлыйм моны. Бер атна җитте, ятлап карый, башка керми бу. Номер кирәк. Миңа ышанып тора клуб мөдире. Аны да кыюсыз кеше буларак йотламадым дип тә әйтә алмыйм. Әзрәк кенә беләм әйтәм, ни түгел. Чыктым сәхнәгә, әле ул булса ни шаян шигырь. Ул сәхнәгә чыккач бөтенләй икенче икән ул. Каушап калдым, бөтенесе миңа карап тора. Шу хәтле серьезный шигырь, катлаулы шигырь биргәннәр. Һәм тәгъри барам да онытам. Их, мин әйтәм, шаян шигырь булса әле оныту бу хәтле авыр булмас иде. Бу шу хәтле йөрәккә үтә торган кара икмәк. Менә шундый кара икмәк турында шигырь ул. Әнкәй имезлекне икмәккә салган да менә шундый инде. Хәтердә алмыйм да хәрбер исмәгенә төшми. Шул хәтле авыр итеп җырып чыктым мин моны. Тегеннән завклуб миңа әйтеп тора. Мин барам да төртеләм. Ну бала өчен ул кабул иттеләр. Куллар чаптылар, рәхмәт. Моннан соң мин әйтәм, никадәр яратып утырсам да әйтәм, мин дә күршендә сәхнәгә чыкмам. Миндә бала торган әйбер түгел икән. Мин әйтәм, мөмкин кадәр кешегә сукланып карап утыру ягында гына мин әйтәм. Шу хәтле авыр хисләр калды. Менә бу минем ни булды. Аннан инде яши, барыбер бит ул яши. Минем әтияним шундый менә шундый кыюсыз, ләкин шу хәтле җырга моңга гашык кешеләр иде. Әтин инде ул сәхнәләр спектакльдә катнаша, бәлки шуннан күчкән әйбер бардыр, ләкин яши барыбер сәхнәгә тарта. Нинди генә кыюсыз булсам да, нинди генә кыен хәл булса да, күңел сәхнәгә тарта. Шулай итә торгач, бер мәл күңелдә җырга тартылу китте. Тавыш көчсез, ләкин моң бар. Әйдә җырлыйсың, син булдырасың дигәч, мин инде әйләнем дусты. Тәрем әйтәм, тагын менеп карыйм, бу инде гомерләр үткән, тегесе 5-6 класс булса, бу инде 8-9га җиттем уже. 8-9га җиттем дә җырлыйм, ой җырлавым, син җырлаган өчен чыгабыз дип, чынлап та җырлавымны яраттылар. Менә шуннан киттем, барыбер юк мәйтәм, миңа күбрәк тәрбиячелек бара бугай. Тәрбияче кеше кирәк тартам. Кем баласын килә дип сорыйлар бит инде. Артист баласы килә дигән әйберне яшерәм. Нинди артист минем өчен теге ниндидер матур, ниндидер теге илаһи зат, акыллы, шундый бөтенесен булдыра торган кеше инде юк мәйтәм, бу миннән булмый. Менә Ходай тәмәне язмыш микән, нәрсә булгандыр инде. Бер мәлне укытучыбыз татар теле укытучысы әйтә, Шания ди, менә ди, монда ди белдерү биргәннәр ди, татар театр училищесына, Казан театр училищесына студентлар җыялар икән, җитмәгән әле студентлар ди, барып кара әле ди. Анда инде мин бардым. Менә аларның рәхмәте кабул иттеләр. Кемдер кабул иттеләр, шунда җылып кайтып китте. Мине кабул иттеләр. Димәк, миндә нидер күргәннәр алар. Нинди генә кыюсыз, нинди генә, инде үземә күрә җырлап та, биеп тә күрсәттем. Актый түгел инде, үзем сизәм, менә хәзерге буенча сизәм. Ләкин менә шушындый булды, менә беренче шул чыгу. Бик авыр хисләр белән калган иде. Җырлагач, конечно, алкышлардан ул бит инде сәхнәгә бер уже тәмен тапкан кеше. Чынлап та миннән нидер биреп, миңа рәхмәт әйтәләр икән. Шуларның рәхмәте миңа барып җитеп, мин аларга тагын әйтәм икән. Ниндидер бер канат, ниндидер бер шунда тәме кирип калган иде. Профессиональ сәхнәгә беренче менү кайткачта әле безгә режиссер белән эшләргә мөмкинлек булмады. Без әле уйнаган артистлар белән ияреп чыгып киттек, карап йөрибез, алар ничек уйный. Но тикәргә туры килде водка бер әсәргә, ул да булса Галинның Сөлгән фәрештә дигән әсәренә кергә туры килде. Ул нинди кыз туры килде? Яшь проститутка. Олимпиада вакыты 80нче елга Мәскәүдән куылган диләр. Мәйтәм, ничегрәк кенә итеп барырга инде. Анда инде менә күп еллар укыган, эшләгән бу театрда, алар ярдәм итте инде. Менә булайрак итеп кара. Рәхмәт, шу хәтле матур коллективка килеп эләктемме? Алар әллә кем түгел. Синнән нәрсә инде фәлән түгел. Шу хәтле менә килгән яшьләрне матур итеп кабул итәләр ялар. Шулар кулына килеп эләктем дә, шу хәтле матур итеп кирип киттем. Каушадым, ләкин беләм, алар инде менә каушасаң да, менә ул беләсезме нәрсә белән кадерле булгандыр. Минем самимилегем белән. Ул бит теге әллә кем түгел. Самими артистка, именно кирәк, именно халыкка барып җитә торган. Самими булгач, мин кирип киттем шунда. Мин үзем әле ни түгел, миндә гомумән андый гадәт юк. Былтырдан менә мин фәлән дигән түгел. Карамитем, аргына булды бит. Демәк, нидер бар. Берсе дә күңелем итеп, юк, синнән ни түгел.
Укыткан укытучыларыма рәхмәт, алар да ышандылар бит. 4 жыл буе мине тоттылар театр училищесында. Монда да килдем, алар ышанып кирип китте. Аннан тагын шу каты яхшы электим. Беренче дигәнем инде, беренче режиссер белән эшләп, профессиональ режиссер белән эшләү. Мәдинә ханым Маликованың Оҗмах балаларында, Ленар Садриев Ленар Гилмеевич белән Оҗмах балаларында мин Фингал дигән малайны, бу минем беренче ролем. Без инде чыгарган элек спектакльләр белән 5 ел йөри торган. Бүтән бер районда калдырып торган. Менә шул әсәрдән кирип киттем. Именно яшь малай кирәк иде. Олы егетләрдән бит яшь малайны укыйгына, менә кызлар чәчләрен белән кыскарга кистереп инде мин үзем дә гәүдәм теге кокшагына гәүдә бит инде җиңел генә гәүдә. Шулай дип кирип менә шул булды. Менә беренче адымнарда менә шул вакытта бик канәгать калдым. Шуннан көннән көн менә орта барда кыелдыгым, Аллаһка шөкер әйтәм, юк түгел бит, димәк бара-бара менә шул хисләр миндә.